Исәнмесез, сіз Шолы ТВ каналында жұмға күні яңалықларын қарайсыз. Студияда Роза Хабибуллина еңілік төп темаларға қысқаша күзету. Арақының минималь бәйесі көтерілерме? Бұл шыраға табиблар һәм кулланучылар ничек карый? Яңа елда яңа экспозиция Алабуга шәһәр тарихы музейында безне нинди яңалыклар көтә, хәбәрчебез ачыклады. Күргәзмә бик ошады. Шәһәрдә Скандинавия йөрүе һәм иртәнге зарядка көн саен популярлаша бара. Урын өстендә ятмагыз, йөрергә тырышыгыз. Ярдәме бар йөрүнең. Арақының минималь бәясен 190 сумнан 219 сумга күтәрү турында буйрык чыкты. Дөрес, әлеге мәгълүмат киң җәмәгатьчелеккә ирешүгә финанс тармагы башлыгы Антон Силуанов аның иртәрәк игълан ителүен белдерде. Министр әйтүенчә, әле фикер алышулар бара, әмма ул тиздән бәя күтәреләсен кире какмый. Бу яңалыкка табиблар һәм кулланучылар ничек карый икән? Я силы могу пить 2-3 дня, я больше просто не выдерживаю. Я начинаю похмеляться, у меня все это вылазит. Наркодиспансер пациенты Сергей исеме үзгәртелде 30 ел дәвамында шәмди. Барысы да армиядан соң 2 шәркәдән башланган һәм 30 сумлык фанфуриклар белән төгәлләнгән. Нәтиҗәдә аяклары йөрми, башы эшләми башлаган. Раз водка дорожает, нашего брата не справишь ведь. Они опять в ход пойдут опять все эти фурики, все это остальная бердня. Что-то у нас есть боярышники, фигарышники, это все пойдет, стопудово. Я даже в этом не сомневаюсь. Потому что это дешевая вещь-то. А градусов 75 градусов есть, 95 градусов есть. Это нет, это наш брат начнет употреблять, только шум будет стоять. Только я боюсь одного, как бы не получилось, как в Иркутске. Кара аты чыккан боярышник Иркутскида 77 кешенең башына җитте. Концентратның составында үлемгә китерүче метанол һәм антифриз булган. Ул эчемлекне кулланып исән калган кешеләрендә бәхетле дип булмый. Если человек выживает, Еш кына кеше исән калса да инвалидка әйләнә. Баш миенең соры матдәсе, нейроннар үлә. Бу интеллектта чагыла, кешенең акылына зәгыйфлек килә. Минималь бәя күтәрелү аракы куллануны киметмәячәк дип исәпли сатучылар. Бәяләрнең чиновниклар кире какса да, якын араларда артуы ихтимал. Самая первая причина – это увеличение. Иң беренче сәбәп алкогольгә акцизлар арту, икенчесе виноградның кыйммәтләнүе, өченче сәбәп инфляция. Ул 2017 елда 10,4% булыр дип фаразлана. Соңгы тапкыр аракыга минималь бәя узган елның июнендә арткан иде, 5 сумга. Сәер кыйммәтләнгәннән соң Чаллыда аракы тагын да күбрәк сатылган. За 11 месяцев 2016 года Узган елның 11 аенда шәһәрдә 687 мең данәдән артык алкоголь продукциясе сатылган. Бу 2015 елдагыдан 2%-ка күбрәк. ГНД пациенты Сергей эчүен бәя арткан өчен ташламаган, ул гашыйк булган. Ханым да эчкечелектән дәвалана икән. Киләчәктә алар сәламәт гаилә корырга телиләр. Рим Әхмәтова, Кирилл Ерофеев, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бүген Мәликәс ар ягында 21-30 йортында тора калучыларга ачкычлар тапшырдылар. Йортны куллануга тапшыру вакыты гел күчерелеп торды. Биредә шәһәрдәшләр социаль ипотека программасы буенча чиратта торып фатирларның әзер булуын көтте. Тантаналы вакыйгада хәбәрчебездә булып кайтты. 21-31 йортын 31 декабрьдә куллануга тапшырдылар. Бүген исә күршедәге йортта яшәүчеләр дә күченә башлады. Эмоции непредсказуемые. Очень мы рады. Мы долго ждали эту квартиру. Мы счастливы. Вот за садик мы уже заявление подали, а школу ждем. Наверное, у нас еще есть ребеночек, который в школу будем ждать уж очень сильно. 18 хатлы йортка 143 гаилә күченәчәк. Алар фатирларын социаль ипотека программасы буенча алган. Эта программа продолжается, строится, и дай бог еще будут многие объекты по этой программе построены нашими строителями. Желаю вам счастья, праздником вас всех. Живите хорошо и весело в этом доме. Гайнуллинар гаиләсендә фатирны 4 ел көткәннәр, 2 баланы якындагы бакчага урнаштырырга ниятлиләр. Җиһазларны инде якын арада урнаштыра башлаячаклар. Планируем завтра. Обставляться? Обставляться, переезжать. Обживаться потихонечку, да? Куллануга тапшыруга чиратта 21-29 йортта биредә фатир ачкычларын 1 айдан соң бирергә ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. 43-нче маршрут буенча хәрәкәт итүче автобус һәлакәткә юлыккан. Авария Йоршылы проспектында Мегастрой сәүдә үзәге каршысында була. Төш вакытында автобус пассажирлар белән тулы була. Шаһитлар белдерүенчә, хәлакәткә җирле юлга керергә теләгән Toyota шитил машинасы сәбәпче. Ул Chevrolet автомобиленең юлын кистерә. Вакыйга урынына ашыгыч ярдәм машинасы килеп җитә, әмма медицина ярдәме кирәк булмый. Тут легковая Toyota направо резко решила повернуть, ударила по тормозам. За ней ехал этот автомобиль, ему тоже пришлось по тормозам.
Ну, а мне уже места не хватило. А я потихоньку ездил, и сзади удар, и все. Так получилось. Кто-то пострадал? Нет, нормально. Бүгін журналистлар Россия матбуғаты күнін белгілеп өтті. 1703 елның нақшушы күнінде Россияда Петр I қарары негізінде хабарлар «Ведомости» газетасының бірінші соны дүния көрген. Шолыда бүгін 40 түрлі масты көлем мәғлумат шаралары, телевидение, газета, журналлар ішлейм. Шәһәребезнең мэрі Ноэль Мәхтиев те барлық матбуғат хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Яңа елда яңа экспозиция Алабуга дәүләт музей тыйлыгында кичә зур тантана булды. Шәһәр тарихы музейында яңа экспозиция ачтылар. Бу зур эшне башкарырга Россия мәдәният министрлыгы һәм Татарстан хөкүмәте ярдәм иткәннәр. Яңартып кору эшләре 1 елдан артык барган. Нәтиҗәдә тарихи экспонатлар һәм музей җиһазлары 30%-ка арткан. Алабуга шәһәр тарихы музейында безне нинди яңалыклар көтә? Хәбәрчебез Римма Әхмәтова күреп кайтты. Яңартылган Алабуга шәһәр тарихы музее белән танышу интерактив остаханәләрдән башланды. Хәзер ул беренче катка күчкән. Балалар, ул яшьтәгеләр физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен бик уңайлы. Баскычтан менәсе юк. Монда рәхәтләнеп яңа шөгыль өйрәнергә, үз кулың белән ясап карарга да була. Икенче катка күтәреләбез. Бу музейның төп залы тарих тәгәрмәче. Монда Алабуганың ел язмасы. Сәгать теле буенча төбәкнең тарихи чорлары белән танышып барасың. 8 зонада бик бай күп кырлы мәгълүмат бирелә. Яңа экспозиция 600 ләп экспонатка арткан. 4 видеопанель эшләп тора. Аларда вакыйгалар һәм шәхесләр турында информация. Залның уртасында шәхесләр бүлмәсе. Алабуга шәһәрен төзеткән, дөньяга таныткан күренекле зыялы затлар. Бердә аларны күрәсең һәм ишетәсең кебек. Күргәзмә бик ошады. Истәлекле, эчтәлекле күргәзмә асарга ул бик зур могҗиза дип әйтим. Бусы Ияз шәһәре дигән өр-яңа зал. Уртада музей тыйлыкның макеты. Аңа 184 мәдәни мирас объекты кергән. Алар 490 гектар мәйданны били. Ә монда барысын бергә күреп була. Мәгълүмат исә проекторда. Яңа экспозициянең тагын бер могҗизасы үзенчәлекле видеокомикслар. Мирас угы анимацион сериалындагы Роман һәм Зөләйха исемле персонажлар безне Алабуга белән таныштыралар. Очень надеюсь, что и лабужанам, и гостям города, челнинцам моим дорогим, эта экспозиция принесет огромное количество информации. 12 январда Алабуга музей тыйлыгының күргәзмәләр залында 2 яңа күргәзмә дә ачылды. Бу Оренбург рәсем сәнгате музее белән берлектәге Алчәчәк рәсемнәр күргәзмәсе һәм Мисыр рәссамы Мөхәммәд Закария Султанның компьютер графикасы эшләре. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Җиңү паркында көн сайын таяк белән йөрүче шәһәрдәшләрне очратырга мөмкин. Скандинавия йөрүе һәм иртәнге зарядка көн сайын популярлаша бара. Гадәттә спортның бу төрен пенсионерлар үз итә. Бүген сәламәт яшәү рәвеше алып баручы әлеге төркемгә безнең иҗат төркеме дә кушылды. Флюся Вафинага 20 еллык рассеянный склероз дигән диагноз куйганнар. Ул чакта бу хөкем карары кебек яңгырады. Хәзер сәламәт яшәү рәвеше алып баруыма табиблар үзләре шакката ди шәһәрдәшебез. Аякларым авыр, атламыйлар ялар. Күтәреп булмый да аякларны. Менә паркны 1-2 тапкыр әйләнеп чыгам. Хәлем дә Аллага шөкер. Җиңеләйдем, җиргә шушындый диагноз белән чирләүчеләр урын өстендә ятмагыз, җиргә тырышыгыз. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар нигездә пенсия яшендәгеләр. Лидия Девятова һәм Екатерина Перепечкина 90-нчы дистәләрен ваклап киләләр. Җәйләре бакчада үтә. Көз җитү белән язга кадәр һәр иртә җиңү паркына иртәнге зарядкага киләләр. Прекрасно чувствую себя здесь, отлично, прекрасный коллектив, отличный руководитель. Вот я 20 лет занималась йогой подряд и ничего не болело. А здесь прекрасно. Здесь ничего не должно болеть. 84 года мне. Самочувствие прекрасное. Хожу уже 5 лет. Әлеге төркемне 5 ел дәвамында Зәрия Сиддыкова җитәкли. Ул элек Норвегиядан килгән белгечтән белем алган. Гимнастика белән шөгыльләнергә теләүчеләр саны баштан күп булмаган. Соңрак исә узып баручылар да кызыгып төркемгә кушылган. 3-4 ел эчендә менә шундый 30 кешеләр килделәр. Һәр көнне сәгать 7-гә чыгабыз. 9-нчы артыгы хәтле заниматься итәбез инде. Кәеф күтәрелеп китә. Үзеңнең урамнан кергәч икенче төрле сизәсең. Булган эштәге булган бөтен ачулар чыга. Яңа кеше
Koytasın. Kile yürüyüz. Жиңүү паркында гимнастика белән якын тирәдә яшәүчеләр шөгыльләнә, әмма мондый төркемнәр башка комплексларда да бар. Алар турында район администрациясына шалтыратып белергә мөмкин. Спасибо, в порядке, здоровье в порядке. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәребезнең Боста районында Шоллы һәм Барнаулның Алтай хоккей командалары арасында икенче матч узды. Беренче очрашуда сәберлеләр 4 алгага калышып булетлар буенча җиңүгә иреште. Икенче уенның беренче периодында Дашкевич һәм Павлов Шоллыны алга чыгарды. Тик шулай да уенның иң кызыгы 3нче очрашуда булды. Биредә 2 капкага бергә 6 алка кертелде. Башта шәһәрдәшебез Алексей Юшин Артем Гвоздикның капкасында 3нче тапкыр кызыл ут яндырды. Аның артыннан эшкә кунаклар да кереште. Периодның уртасында Алтайның хоккей Абрамов, Данилов һәм Маркелов уенны тагы да җанландырды. Уен бетәр алдыннан Тимирхан Гайнуллин кунакларга тагы бер алга кертте. Очрашуга ноктаны Юшин куйды. Шоллылар 5-3 исәбе белән җиңү яулады. Дакар һәм Африка якорейсы ралли марафоннары финишка якынлаша. Безнең авыр йөк машиналары тизлекләрен арттыра баралар. Һәрбер узган ара аларны җиңү сызыгына якынайта. Чираттагы этаплардан соң Шоллы экипажлары нинди позицияга чыккан? Хәзер шул хакта. Дакар 2017-нең 11-нче этабы хэт-трик белән айырылды. Бер юлы 3 чаллы автомобиле махсус араның финишында автокарванның алдына чыктылар. Эдуард Николаев беренче булды. Ул Дмитрий Сотниковтан 7 минут алдан килде. Өченчедә Айрат Мәрдиев экипажы. Безнең пилотлар әйтүенчә, чын Дакар нәкъ шушы этапта башланган. Этап очень такой рабочий, я бы сказал, и настоящий марафонский. И давно здесь я уже не видел таких каменистых этапов, такой настоящий каменистый. Вот а-ля Марокко местами, и вот Чили, что-то такое. И нужно было беречь колеса и стараться ехать быстро. И все еще усложнялось такой непростой навигацией. Первая часть очень интересная, насыщенная. Прям триал, вот, реально наш любимый триал, который мы встречаем и на шелковом пути, и на чемпионатах России, но и раньше на Старом Дакаре на континенте. Вот, и сегодня наш спецучасток. 11-нче этапта җиңеп Эдуард Николаев авыр йөк машиналарының гомуми зачетын җитәкли. Ул икенчелектәге Сотников экипажыннан 5 минутка алды. Айрат Мәрдиев исә Сотниковтан 2 сәгатькә калыша һәм 9-нчы урында бара. Антон Шибаловның техник аты гомуми протоколның 16-нчы сызыгында. Узышның моңа кадәрге лидеры голландиялы Жерар де Рой 11-нче этапта күп вакыт югалтты һәм финишка 5-нче килде. Ул лидерга 24 минут оттырды. Шул рәвешле ул хәзер 3-нче урында. Дакарның тагын 2 этабы калып бара. Африка якорейсы ралли марафонының 10-нчы этабы тәмам. Оештыручылар аны бөҗәр рәвешендә ясаганнар. Андрей Каргинов һәм Сергей Куприянов экипажлары тәгәрмәчләре тишелеп күп вакыт югалтты. Әмма Каргинов финишта барыбер лидерлыгын саклады. Африка Корейсында 200 километрлы тагын бер махсус ара калып бара. Рим Әхмәтова, Константин Величко, яңалыклар. Әлеге минутларда Азатлык мәйданында шәһәрдәшләр иске яңа елны билгели. Шалуларны уңай һава торышы сөендерә. Мәйданда концерт программасы күптән түгел генә кичке 6-да башланды. Кайбер шәһәрдәшләр эштән соң туп-туры бирегә килгән. Бүген иң яхшы яңа ел бизәлеше бәйгесенә нәтиҗәләр ясаячаклар. Кичке 9-да Шоллы ТВ телеканалыннан дискотека булачак. Тамашачыларны күңелле программа, конкурслар һәм бүләкләр көтә. Иске яңа еллары белән котлап, мин дә сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгызны күңелле уздырыгыз, сау булыгыз.